Siz benim көңілдә нәрсәләр бар икәнен белсәгез. Ай, монда шуның кадәрле сагынып, зарыгып, без менә Себер якларынан әйләнеп кайтып, көттем мин бүгенге көнне. Коллегалар белән сөйләшәбез дә, кайбер вакытта шундый сүз ишетергә туры килә. Ай, Уфа концерты куркыныч. Анда бит 1000 кеше утыра, бик куркыныч. Имтихан тоткан кебек шундый бер төрле, шундый төп концерт бит инде ул дип. Мин, наверное, әзрәк тилерәктер Уфа, мин көтәм бу көнне. Hiç güne de korkup çıkmayayım karşınızga, şanasızmı? Tilep, rahatlandırıp, nindidir tege kirteler bulmasınıydı bugün. Kişi oturup, gaybet söyleşip, leştek satıp, üzübüz şegine bulsanıydı. Gildegişe. 16 yıl bitindi hazır. Min kile deyip siz kilesiz. Siz kile deyip min kilem. Kudayның rahmeti yağırı. Tağın bir 3-4 yıl tüzügiz indi mine. Malayını okutup çıkargın şegine bulsa da, yemi. Bizga dattan nishik buna shulay sahnaga ящикларны alib kirib qo'yamiz, bunda apparatура ham boshqasin. Ham men jiyilish yasab olam. Bu jirni jirlaymiz, bo'lsin jirlamaymiz, bo'lsin bulay aytamiz deb bugun bek qiziq bo'ldi. Yigitlar men aytam, давайте просто сценарийsiz үзебезчә рәхәт кенә әйттереп эшлик әле бүген. Минем Instagramга язылучылар бик күп Уфа шәһәреннән. Бүген миңа көнне буена язалар белсәгез. Уфа сезне ярата, biz сезне сагындык, көтәбез, килегез, билет алдык, очрашканчыга кадәр язганнарда bir xатын менә моның кадәрле текст язып җибәргән директорга. Шуннан нәрсә иркәкәем? Син үзеңне җырчы дип белдеңме? Безнең Уфа тамашачысы, бик завыклы тамашачы, нормальный җырчылар безгә көн сайын диярлек килеп торалар. Балакаем азапланып йөрмәдә монда сине яратмыйлар. Син бит җырчы түгел, акыручы дип язып куйган. Ваше, шулай дигәч Уфа тагындан ныграк кычкырып җырлыйсы килә, шанасызмы? Әле карап утырам, карап утырам Instagramнан, монда чыкканчы 157 мең дустым бар икән минем. Дус. 157 мең дус. Дус булмаса минем биттә утырмый бит инде ул, минем тормыш белән яшәп, иртәдән төнгә хәтлек мине сүгеп. Димәк, дус. Яңадан контактта 25 мең дус. Менә ышанасызмы, Уфа, каршыма утыртып, моң-зарларымны сөйләргә бер нормаль кешем юк. Минем гомеремдә дә дуслар турында җырлаганым булмады. Быел беренче тапкыр Худайга тапшырып, чынлап та дөнья йөзендәге бердән-бер иң ядрёный дустым турында җырлыйсы килә. Күземә генә карап турып, гомеремдә бер тапкыр бер сиремне кешегә шишкәне булмады, шанасызмы? Гаҗәеп акыллы бер кеше турында җыр белән башлыйм әле.